Эфирдә атна яңалыклары белән студияда Гөлназ Гайни. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп вакыйгалары. Татарстанда 65 яшьтән өлкәнрәкләрне дистанцион эш режимына күчергә тәкъдим итәләр. Республика мөфтиедә имамнарны җомгаларны 10-15 минутка кадәр кыскартырга чакырды. Олыкачка авылында маллар асраучы Нурлыгаяновлар крестьян фермер хуҗалыгы киләчәккә нинди планнар белән яши? Татарстанда 65 яшьтән өлкәнрәкләрне дистанцион эш режимына күчерергә тәкъдим итәләр. Республика министрлар кабинетының 2008 карары нигезендә өлкән яшьтәге кешеләргә үз изоляциягә китергә киңәш ителә. Россия кулланучы хокукларын яклау буенча күзәтчелек хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе эш бирүчеләрне 65 яшьтән өлкәнрәк хезмәткәрләрне дистанцион эш режимына күчерергә тәкъдим итте. Бу турыда ведомство җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина белдерде. 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләрне дистанцион эш режимына яки индивидуаль графикка күчерүне сорап, эш бирүчеләргә мөрәҗәгать итәбез, дип искәртте спикер. Любовь Авдонина сүзләренчә, Татарстан министрлар кабинетының 208 карары нигезендә өлкән яшьтәге кешеләргә үз изоляциягә китергә киңәш ителә. Алабуга мәчетләрендә җомга намазлары кыскарачак. Бу атнада республика мөфтие имамнарны җомгаларны 10-15 минутка кадәр кыскартырга чакырды. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Самигуллин үзенең Instagram шилтәрендәге аккаунтында имамнарга һәм Татарстанда ислам динен тотучы мөселманнарга мөрәҗәгать итте һәм мәчетләрдә коронавирус инфекциясе таралуга каршы тору чаралары турында искә төшерде. Камил хәзрәт үзенең мөрәҗәгатендә дин кардәшләребезне коронавирусның кискен таралып китү куркынычы әле һаман да саклануы турында кисәтте һәм хәзрәтләрне җомгаларның дәвамлылыгын 10-15 минутка кадәр кыскартырга чакырды. Камил хәзрәт булай дип билгеләп үтте. Кызганычка күрә, коронавирус инфекциясенең кискен таралып китү куркынычы әле һаман да саклана. Мәчетләрне моның сәбәбе булудан саклыйк. Шуңа күрә җомга намазларын 10-15 минуттан да арттырмыйча тәмамларга чакырам. Шир югудан шикләнгән кардәшләргә исә фарыз намазын укып, сәлам биргәннән соң кайтып китүе хәерле булыр дип уйлыйм. Һәм кабат исегезгә төшерәм, мәчетләрдә битлекләр һәм шәхси намазлыклардан файдаланыгыз. 65 яшьтән өлкәнрәкләргә һәм сәламәтлегенә зыян килер дип курыккан, иммунитеты какшаган кешеләргә гомумән мәчетләргә барудан тыелып торырга киңәш ителә. Сакланганны Аллаһ саклар. Коронавирус темасын дәвам итеп, республикада 600-гә якын медицина хезмәткәре эш урынында коронавирус инфекциясе юктырган, шуларның 11-е әлеге куркыныч авырудан вафат булган. Бүгенге көндә Татарстанда кызыл зоналарда барлыгы 8000 медицина хезмәткәре эшли. Бу турыда сәламәтлек саклау министры урынбасары Владимир Жаворонков хәбәр итте. Татарстанда 588 табиб эш урынында коронавирус инфекциясын юктырган, 5-се үлгән. Республикада кызыл зоналарда барлыгы 8000 медицина хезмәткәре эшли. Владимир Жаворонков аңлатып үткәнчә, табибларның инфекция юктыруына бәйле һәр очрак буенча тикшерү үткәрелә. Ширне эштә эләктерү расланган очракта компенсация билгеләнә. Хәзерге вакытта 138 очрак буенча шундый экспертиза уздырыла. Сәламәтлек саклау министрлыгы мәгълүматлары буенча, яңа коронавирус инфекциясеннән 11 табиб үлгән. Шуларның 5-се әлеге ширне эштә юктырган. Бу атнада Дәүләт Думасында депутатлар почта тартмаларына салына торган рекламаны тыярга тәкъдим иттеләр. Инициативаны Россия иҗтимагый палатасында Эшлекле Россия һәм Россия Федерациясе төзелеш министрлыгы каршындагы иҗтимагый советта хупладылар. Дәүләт Думасында халыкның ризалыгыннан башка почта тартмаларына салына торган рекламаны тыю тәкъдиме белән депутат Виктор Зубарев цифрлы үсеш һәм төзелеш министрлыклары башлыкларына мөрәҗәгать итте. Депутатлар йортта яшәүчеләрнең ризалыгыннан башка почта тартмаларында рекламаны тыярга тели. Реклама листовкалары белән тутырылган почта әрҗәләре теләсә кайсы күп фатирлы йортта гадәти күренеш. Кайчагында почта тартмаларында күп санлы брошюралар һәм листовкалар туплана. Алар арасында кирәкле хат яки торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү квитанцияләрен табу да кыен була. Депутатлар бу очракта Европа тәҗрибәсен үзләштерергә тәкъдим итәләр. Бу илләрдә почта тартмасы хосусый милек булып санала һәм халык ризалыгыннан башка реклама тарату җинаятьчелеккә тиңләштерелә. Күп аталар гел шуп булып ята, аны карамаем да мин. Алмаем да шул почта вещтан алып, стелгарыктан да ниләрне жалко, техничкаларны. Кирәк түгел. Әгәр тиешле закон кабул ителсә, аны бозган өчен физик затларга штраф күләме 2000 сум тәшкил итәчәк. Оешмаларга ярты миллион сумга кадәр түләргә туры киләчәк. Почта тартмаларында рекламаны тулысынча тыю турындагы инициативаны иҗтимагый палата хуплап чыккан инде. Гөлназ Гайни, Ринат Гениятов, Айрат Шәйгәлләмов, атна яңалыклары. Алдагы сюжетыбыз Олыкачка авылында җиң сызганып, җир җимертеп маллар асраучы Нурлыгаяновлар турында. Бу крестьян фермер хуҗалыгы районда аягында нык басып торучы хуҗалыкларның берсе. Бүгенге көндә уңышлы эшмәкәрләр таналар үлчәтү, сөт һәм ит сату белән шөгыльләнә.
Тәҗрибәле фермерлар süt җитештерү күләме азык базасының сыйфатына бәйле икәнен беләләр. Төгәлрәге сыерларның рационында кукуруз кебек мөһим азык культурасы булуын. Әнә күп еллык стажы булган фермер Булат Нурлыгаев та быел үз сыерлары өчен силос әзерләү өчен кукуруз үстерергә булган. Барлыгы ул 30 гектар майданда алтын ашлык утырткан. Мин әле менә быел беренче генә пробный гына җыл. Ну, икенче елга, наверное, еще арттырабыз. Бу кукуруздан соң сөтне арта инде дә. Без былтырларны инде үзебез утыртмагачтан сатып ала идек. Быел инде Аллага шөкер үзебезнекен салабыз, яртысын салдык, яртысын салып бетереп алабыз. Искәртеп узабыз, 2008 елда Булат Нурлыгаев яшелчәлек белән шөгыльләнә башлаган иде. Әмма вакытлар узу белән кыенлыклар килеп чыга. Яшелчә саклагычлары булмау сәбәпле үстерелгән продукцияне сату белән проблемалар башлана. Яшелчә калдыклары җитәрлек булу сәбәпле терлекчелек белән дә шөгыльләнә башларга була. Мәсәлән, 4 ел элек фермер Булат Нурлыгаев Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгыннан гаилә терлекчелек фермасын үстерүгә 3 миллион сум күләмдә грант ала. Тормыш иптәше белән бергә алар Олы Качка авылында 100 баш сыерга исәпләнгән яңа заманча ферма ача. Сүз уңайыннан бу Олы Качка авыл җирлегендә бердән-бер ферма. Ул вакытта яңа ферма төзелеше 5 миллион сумга төшә. Проектны шәһәр җитәкчелеге дә хуплый. Мөгезле эре терлек сатып алуга 2,5 миллион сум акча бүлеп бирә. Безнең инде бу сыерлар Мордовиядан алып кайттык, ике партия белән алып кайттык. Беренчесендә алып кайттык без 17 баш. Икенчесендә 21 баш инде. Алар галштизированный порода, кызыллары да галштизированный, каралары да галштизированный. Галштин породасы дип. Галштин породалары булалар, 35 не дә биргәннәре бар, 20 не дә биргәннәре бар. Ну, көнлек литр инде, 35 литр бирәләр. 35, 40 не дә биргәне бар инде. 20 литр. Ну, средний 20, 23, 25 дә төшкәне юк. 25 литр средний, әйме? Да, средний. Уңышлы эшмәкәр сөт продукциясының 90%-ын көн сайын сөт заводына җибәрә, калганын халыкка тапшыра. Тагын үгезләр һәм сарыклар үстерү белән шөгыльләнә. Әйтик, сөт сатудан кергән табыш көнгә уртача 25-30 мең сум тәшкил итә. Сөтнең майлылыгын арттыру өчен хуҗалыкта терлекләрне бер төрле ашатуга күчергәннәр. Мондый технология силос, синаж һәм барлык өстәмәләр дә катнаш рацион рәвешендә бирелә. Катнаш азык әзерләү өчен махсус техникада сатып алганнар. Планда терлекләрнең баш санын арттыру 200-гә кадәр. Хәтта тагын бер фермада төзүмәкчеләр. Бу юлы инде үгезләр өчен. Менә шундый ул тыңгысыз Нурлыгаяновлар. Шактый кыска гына вакыт эчендә районда аякка нык басып торган бик азларның берсе алар. Сөт продукциясеннән авыз итәргә теләсәгез, һичшиксез көзгә ярминкәгә килегез. Алар аны бер дә калдырмыйлар. Гөлназ Гайнерина, Кинятов атна яңалыклары. Татарстанлылар ноябрьдә өстәмә 2 көн ял итәчәк. Бәйрәмнәр алдыннан эш көннәре 1 сәгатькә кыскартылачак. Бу хакта Татарстанның хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Россия Федерациясының Хезмәт кодексының 112-нче маддәсе нигезендә 4 ноябрь халык бердәмлеге көне эшләми торган бәйрәм көне булып санала. Татарстан Республикасының бәйрәм көннәре һәм истәлекле даталары турындагы Республика законы нигезендә 6 ноябрь Татарстан Республикасы Конституциясе көне эшләми торган бәйрәм көн булачак, диелә хәбәрдә. Шулай итеп, 4 һәм 6 ноябрь көннәрендә республикада ял көннәре булачак. 3 һәм 5 ноябрьдә эш көне озынлыгы 1 сәгатькә кыскарачак. Мин алдагы ялларыгызда хәерле яллар теләп сезнең белән саубуллашам. Үзебезне саклыйк, битләребезгә маскалар киеп йөрик, кулларны ешрак юык. Исән-имин булыйк. Нурлы иртә, кояш нуры, күңел нуры, алабуга нуры, алабуга нуры. Алабуга нуры! Алабуга нуры! Безнең нурлы газетабыз. Районда булган вакыйгалар, хәбәрләр, кызыклы әңгәмәләр, намаз вакытлары, телевизион программа, белдерүләр, район сулышы, аның ни белән яшәүе хакында хәбәрдар булырга теләсәгез, Алабуга нурына язылмый калмагыз. Алабуга нуры. Кызык. Нет возможности оплачивать по кредитам или имеются просрочки? Компания «Финансовый юрист» поможет освободиться от непосильных долгов. Бесплатная консультация по телефону 8 904 719 90 20.
Хотите помочь нуждающимся? Благотворительный фонд «Копилка доброты». Помощь детям-сиротам, детским учреждениям, пожилым людям, многодетным и малообеспеченным семьям. Звоните 46 47 46 доброкама16.ру. Неработающие пенсионеры, доход которых не достигает прожиточного минимума, получают федеральную социальную доплату. В случае трудоустройства на работу во избежание удержания из пенсии вам необходимо подать заявление в пенсионный фонд о прекращении выплаты ФСД. Дорогие мужчины, пора обновить свой гардероб. Мы рады предложить вам красивую одежду из Турции. В ассортименте рубашки, футболки, толстовки, джемперы, брючные костюмы, спортивная одежда и куртки. Приглашаем вас за покупками в торговый центр «Мираж». Отдел мужской одежды «Люкс». Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11.